Һәркем үз уенда, яшенә, эшенә, гаиләсенә, белеменә карап, кешеләрнең уйлары да аерыладыр ул. Берәүне үз проблемнары гына борчый мәсәлән, кайберәүләр бар дөньяны кайгыртырга омтыла. Әмма бу адәм балаларының заманча кала урамнары буйлап хозурланып атлаганда, ашарына да булмаучылар барлыгы турындагы уй башына килә микән? Инде нишәнче ай, ел дәвамында Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды Казан үзәгендәге әлеге паркта кайнар аш тарата. Бу гамәл бер үк көнне, бер үк вакытта башкарыла. Бүген халал ризык ашаттык. Тауык ашаттык, бәрәңге белән, бик тәмле овычлар белән, чәйләр. Менә шундый гади, әмма бик кирәкле кайнар төшке аш белән салкын көндә 100гә якын мохтаҗ кеше тукланды. Атнаның һәр сишәмбесендә ияләшелгән бу урынга башкалада йортсыз яшәүчеләр килә. Алар арасында торыр урны булып та урамны сайлаганнары байтак. Шулай да халал ризыкка чиратта татар әбиләрендә очратырга була. Алар бу урынга нәкъ шушы көндә генә килә. Кайнар халал ризык алыр өчен. Шәһәр җирендә генә түгел, ялгыз кешегә авылда да 8-9 мең сум пенсия акчасына көн саен итле кайнар аш әзерләү мөмкин түгел шул. Күбесенчә без беләбез, алар нинди гаиләдә торганын, ничек булганын, кемдер инде афера буенча йортсыз калган кешеләр дә бар булар арасында. Һәм дә инде туганнарны куып чыгарганнары бар. Ир кеше манда булсын, хатын кешене куып чыгарган андый гаиләләр дә бар монда килүчеләр. Вокзалда хәзерге вакытта кертмиләр, ә менә вокзалда тирәсендә булган автостоянкаларда шул җылынган, шунда алар кунып торалар инде. Моңа кадәр Зәкат хәйрия фонды хезмәткәрләре мохтаҗларны җомга көннәрендә ашаткан. Хәзер бу гамәл һәр сишәмбедә башкарыла. Шулай да киләчәктә атнаның бу 2 көнендә дә сукбайларны ашатуны хәйрия фонды үз җилкәсенә алырга ниятли. Субханаллах тәала ризалык өчен. Безнең бөтен эшләребез, biz bu dünyada эшләгән эшләребез бөтен бездә теге дөньяда кыямәт көндә җавап булачак. Шулай бит. Шуңа күрә эшләргә кирәк для довольства Аллаһы. Үз гаиләңә, дин кардәшеңә яки бер дә таныш булмаган кешегә ярдәм ит. Ислам игелек таратуда шикләү куймый һәм кешеләрне аермый. Шуңа күрә Зәкат хәйрия фонды Казан кафе-ресторан хуҗалары белән берлектә әлеге акцияне даими гамәлгә әверелдерә алган һәм мохтаҗларны хәйрия ашына чакыра. Адреслы ярдәмнең нәтиҗәсе бар. Алар безне бөтенебезне беләләр. Без һәрвакыт әйтәбез, булган ризыкка рәхмәтегезне Субханаллах тәала әйтегез дип әйтәбез. Шуңа күрә менә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух бисмиллах дип бөтен сүзләрне өйрәтәм. Менә иншалла әле аларны араб теленә өйрәтергә булдырга уйладым. Хәрефләр өйрәтергә. Араб телендә 28 хәреф. Кайда шушында ук паркта? Урамда. Соң нишләп? Җәй көне була җылы утырылар. Чирәм арасында һәрберсе каләм алыр, дәфтәр алыр, и берәр хәреф язып барылар, өйрәнерләр. Мохтаҗларга кайнар аш таратырга хәйрия фондының ирекле хезмәткәрләре генә түгел, җитәкчеләре дә паркка чыга. Аралашу барышында психологик киңәшләр, дин буенча туган сорауларга җавап бирелә. Биредә беркем дә беркемне гаепләми. Чөнки урамда яшәргә калган кешеләр аңлау һәм кызгануга бигрәк тә нык мохтаҗ бит. Без аларга ризыкны бирүдән тыш, асыл максатыбыз аларны ашатуына түгел. Аларны бирәтиге үгет насихат бирү, аларга бераз динебезне аңлату. Мәсәлән, ашаганда бисмиллахны әйтеп ашагыз дип әйтәбез. Һәм иң әһәмиятлесе без бит менә телибез, менә алар да бер җәмгыятьтәге үзләренең рольләрен алсыннар, иләренә кайтсыннар. Күбеселәре инде иләреннән киткәннәр, яисә гаиләләрен ташлап киткәннәр. Асыл мәсьәлә менә аларны кире иләренә кайтуга өндәү. Дини әхлак бераз тәрбия бирү. Мәсәлән, әгәр дә ышаныч уяту бер яктан, чөнки аларның ышанычлары, алар теге күп очракларда алар үзләренең ышанычларын югалткан кешеләр. Зәкат фондының хәйрия акциялары мохтаҗлар тормышының һәр өлкәсенә кагыла. Оешма ярлылар өчен кием салым җыеп тарата, авыру кешеләргә дарулар ала, балаларга бар кирәк-яраклары белән мәктәп бакчалары әзерли. Ә бит әлеге көндәлек ихтыяҗ турында күпләребез уйланмый да.
Шуңа күрә хәйрия фонды эшчәнлегендәге тагын бер мөһим юнәлеш игелек кылырга өндәү. Алар бу эштә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва сәлламның кешеләрнең иң яхшысы кешеләргә иң файдалы булганы дигән чакыруына тугры. Вы все получили, что надо, да? Ну, вот я то, что выбрала сейчас. Шубу. Да, шубу, вот куртку, плащ. Күпләр бу чакыруны ишетә. Мәсәлән, хәзер хәйрия фонды бүлмәләрендә сакланучы кием салым һәм көнкүреш кирәк-яракларын сайлап алу мөмкинлеге дә бар. Ни кызганыч тотылган әйберләргә дә сорау зур. Әгәр сезнең дә үзегез киярдәй, әмма кулланмый торган кием салымыгыз, башка әйберләрегез булса, Казандагы Лобачевский урамы 6-нчы йортка алып килергә мөмкин. Биредә Зәкәт хәйрия фонды урнашкан. Районнарда фонд җирле мөхтәсибләтләр аша килешеп эшли. Әлбәттә, нәзарәтнең хәйриячелек хезмәте булар белән генә шикләнми. Мискиннәргә, мохтаҗларга, ятим балаларга, ДЦП авыру балаларга Коръәндә Әт-Тәүбә сурәсе 60-нчы аятында әйтелгәнчә, менә анда 8 категория кешеләрне Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә билгели. Менә шул 8 категория кешеләрне күз алдында тотып, ул юнәлештә алып барырга тырышабыз инде. Нинди чаралар аша башкарыла бу ярдәм? Һәрбер көнне безнең бер шөгыльлебез бар. Мәсәлән, дүшәмбе көнне biz монда җыелышып, бөтен командабыз, біз инде 8 кеше безнең хезмәткәрләр белән җыелышып, бу атнада ни эшләрбез, нинди эшләр башкарырбыз дип, шундый план төзелә. Сишәмбе көнне без сукбайларны ашатабыз, мискиннәрне, мохтаҗларны, юлда калучыларны, кайбер менә әбиләр дә киләләр, бабайлар да киләләр. Һәр атнаны 100 кешегә якын мохтаҗларны ашатырга тырышабыз. Аның тышында, менә мәсәлән, чәршәмбе көнне безнең хезмәткәрләрбез, менә кызлар, алар инде я наркодиспансерга барып, анда теге наркодиспансерда булган хатын-кызларга бигрәк тә юнәлгән эшләрне алып баралар. Инде конфессияга карамастан, урысмы, татармы, һәр кешегә без мөрәҗәгать иткән һәрбер кешегә үзебезнең ярдәм кулыбызны сузарга тырышабыз. Кимләтә булсын, ризык белән булсын, яисә мәсәлән, әгәр дә авыручы балалары булса, теге ДЦП авыручы бигрәк без анарга юнәлдек, чөнки ахыр заманның бәлкем күрсәткечесен дип уйлыйм, чөнки соңгы вакытларда бик күп андый авыру балалар. Хәзрәт, менә аерма сизеләме мохтаҗлар белән байлар арасында? Нык сизелә. Хәтта без үзебезнең менә эшчәнлегебездә хатлар язабыз. Хатлар язганда байлар әйтәләр, менә инде безнең теге бәлкем акчаларыбыз юк, бәлкем теге инде без һәр көнне садака бирәбез, кайбер кешеләр әйтәләр, без садака да бирәбез, инде мәчет янына узганда да, мискиннәр янына узганда да. Әмма ләкин садаканы кеше һәр көнне бирә ала. Әмма ләкин Зәкәт ул ислам динебезнең 3нче нигезе булып тора. Зәкәтне һиҗри ел әйләнәсендә бай булган кеше, нисапка ия булган кеше елда бер мәртәбә үзенең менә шул зәкәт өлешен чыгарырга тиешле. Әгәр дә ул үзенең ул өлешен чыгармый икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә хәтта аятлар бар. Әгәр дә бер кеше гынах эшләсә, мәсәлән, намаз укымаса, аның газабы ахирәттә булачак дип әйтә Аллаһ Субхану Тәгалә. Әмма ләкин зәкәт белән бәйле булган аятларда, зәкәт белән булган ниндә безгә Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, газабы бу дөньяда да, кабрендә дә, ахирәттә дә булачак дип әйтә. Ул безнең өчен бик әһәмиятле, бик четерекле мәсьәлә булып тора. Без аны кешеләргә аңлатырга тырышабыз. Шул уңайдан хәтта Казан белән генә шикләнмичә, һәр атнаны җума көнне районнарга чыгып, районнардагы мөхтәсибәтләрнең, әйтик, безнең менә 48 мөхтәсибәтебез бар республикада, һәм ел әйләнәсендә һәрбер атнаны берәр теге мөхтәсибәткә барып, андагы җәмәгатьнең күп җыела торган мәчеткә барып, зәкәт турында аңлату, вәгазь сөйләү, һәм аның тышында ул мөхтәсибәт карамагында булган, мәсәлән, ятимнәр йортымы, интернатмы, теге мискиннәр йортымы, менә шулар белән дә шулар янына барып,
аларның хәлләрен сұрап, аларның ихтияҗларын сұрап кайту максатыбыз. Аңлыйлармы байлар? Байлар Кешеләр зәкатларын бирәләрме? Бик әз. Дөрестән әйткәндә әз. Хәтта безгә менә закат фондыбызга әбиләр киләләр, бабайлар киләләр. Үзләренең алган пенсияларыннан менә бу минем өлешем булсын дип, бу балага ярдәм булсын дип, үзләренең өлешләрен китерүчеләр бар, әбиләр. Әбиләр һәм бабайлар. Авыр хәлдә булган кешеләрнең хәлләрен бардык авыр хәлдә булган кешеләрне аңлый алалар. Хәзрәт, белүемчә, сез Закат хәйрия фондын 2016 елның июненнән җитәклисез. Менә бу эшне нинди ният белән башкарасыз? Кеше бит бер эшкә алынган булса, ул аны яратырга тиеш. Әгәр дә ул бу эшне яратмаса, аның бернинди файдасы булмаячак. Мин шулай уйлыйм. Әлхәмдүлилләh, мин бик шат. Әлхәмдүлилләh, канагать. Чөнки бер яктан әгәр дә мохтаҗ булган кешеләргә кулыңны сузсаң, ярдәм итсәң, алар да канагать булсалар, алар да бәлкем бер әз дә булса бәхетле булсалар, ул минем өчен канагать була. Димәк ки, мин бушка ул эшне эшләмәдем. Димәк ки, аларга да ярдәм кулын суздым дигән шундый фикер бар эчемдә. Шуңа күрә, мәсәлән, мин дә үзем ятим буларак, менә ятимнәрнең эшенә теге алның балаларның хәлен бары тик ул дәрәҗәдә булган кеше генә аңлый ала дип. Шулай бит инде. Мин дә менә киләләр ятимнәр, мәсәлән, тол хатыннар киләләр, балаларын үзләрен үстерәләр. Менә безгә ярдәм итегез диләр. Бер яктан йөрәк шундый әрни, ничек булыша алам, ничек сезгә әйтә алам дип, ичемнән шундый хис килә. Менә кемдер килә, менә ДЦП авыру балалар белән, коляска белән киләләр. Теге әле күптән түгел бер абзый килде, 2 аягы да юк. Мин сездән ди ярдәм, акчалата ярдәм сорамыйм ди. Ничек сорыйсыз ярдәм? Миңа ди кармакны ди тотырга өйрәтегез ди. Менә мин кармак белән балык тотасым килә. Миңа балык бирмәгез ди, кармак бирегез ди миңа ди. Мине эшкә урнаштырыгыз кебек. Менә яисә менә берәр бәлкем эшмәкәр бардыр, теге анарга бер хезмәткәр кирәктер. Мин компьютерда яза аламмы ди. Мин ди теге кул белән эшли алам ди. Менә шундый эшне социаль челтәрләрдә без ул игъланны бирәбез. Мәсәлән, фәлән кеше мөрәҗәгать итә, шундый эшләрне эшли ала, анарга менә кем ярдәм итә ала дип. Кешеләр бит һәр күбесе менә яшь буын, безнең менә яшьләребездә кешеләр, алар күбесе интернет челтәрендә менә утыралар. Аннан теге тагын да тизрәк булышырга була инде хәзерге вакытта. Әлбәттә, мохтаҗларга ярдәм итү, мохтаҗларның хәлен әзгә генә булса да уңай якка үзгәртә инде ул, хәзрәт. Әмма мохтаҗларга ярдәм итү, хәлле кешеләрнең үзләрен никадәр дәрәҗәдә үзгәртә? Менә мин сезгә бер мисал әйтәм. Бер көнне шулай без шулай мохтаҗларны ашаткан идек. Ул мохтаҗларны ашата торган кафе, менә бу көн безгә менә бу ризыкларны, ниләрне бирүче кафеның җитәкчесе миңа берничә көннән соң шалтырата. Әйтә, хәзрәт, әгәр дә миңа тагын бер бу атнаны тагын бер мәртәбә, ул бәлкем гәрчә минем чиратым түгел, икенче бер мәртәбә мин тагын ул суык байларны ашатсам, рөхсәт бармы миңа дип сорый. Ризыкларны теге әзерләгәндә, әйткәндә, алар да шуны өмет итәләр бит. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен, әгәр дә бер, мәсәлән, берничә кешене ашатсаң да, аларның хәйр дуасын алсаң, ул теге кыямәт көндә, ул бу дөньяда да әле Аллаһ Тәгалә аның бәрәкәтен бирә. Әле мәңге булган ахиратта да җәннәтен бирә. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтә, кем ди мискин, мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итсә, ярдәм кулын сузса, аларны теге ашатса, ул вакытта менә алар ди, андый кешеләр ди кыямәт көндә менә 2 бармакны күрсәтә, нихәтле 2 бармак менә бер-берсенә якын, кыямәт көндә ди шундый кешеләр минем янымда булырлар дип әйтә. Анардан да тагын зуррак хәбәр бармы? Рәхмәт сезгә, Аллаһ ярдәменнән ташламасын.
Хәзерге җитеш тормышта мохтаҗлар барлыгын күз алдына китерүе дә мөмкин түгел кебек. Әмма тормыш шартлары төрле хәлгә төшерә. Бүген бар мал-мөлкәтен югалтучы урынында иртәгә теләсә кем калырга мөмкин. Зәкат хәйрия фонды аша андый кардәшләребезгә ярдәм итү юллары берничә. Мәсәлән, садака яки зәкат акчасын электрон рәвештә һәм исәп-хисап счетына күчерүдән тыш кыска 7715 номерына СМС җибәреп тә матди ярдәм күрсәтергә була. Казан шәһәрендә генә дә 80 җирдә садака һәм зәкат акчасын салыр өчен тартмалар куелган. Тагын да тулырак мәгълүмат zakat.rt.ru адресы белән интернет сайтында. Аллаһның юлында малларыннан өлеш чыгарып тотучыларның мисалы нәкъ ашлык бөртеге кебек. Аннан 7 башак үсеп чыккан. Һәр башакта 100 бөртек ашлык. Аллаһ бит теләгәннәренә күп тапкыр арттырып бирәдер. Аллаһ киңлек иясе, белүче бит.